15 ноябрьдә Татарстан Фәннәр академиясенең Тарих институтында «История татар Западного Приуралья» дип аталган яңа китап җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителде. Әлеге басма дөнья күргәнче үк башкорт зыялылары арасында шау-шу уятты. Татарларны Башкортстан тарихын язуда гаепләп, алар Русия президенты Владимир Путинга да хат юллады. Әмма ничек кенә булмасын, 3 томнан торган бу басманың беренче томы дөнья күрде. Әлеге китап кемгәдер ошарга, кемгәдер ошамаска мөмкин, әмма бу хакыйкать, ди китап авторларының берсе галим Илнур Миргалимов. Фән дөньясында ул алай фикер йөртү дөрес түгел. Кемгәдер ошыймы, ошамыймы, ул проблема фәннеке түгел. Чөнки фәндә, мәсәлән, күрәсез анда авторларда да, анда Мәскәү авторлары бар, Перемнан авторлары бар, Уфа авторлары бар, аннан соң археологлар бар, төрле-төрле, һәркем үз чорында нинди яхшы галимнәр бар, алар тупланылган һәм монда эшләделәр. Без нәрсәне күрсәтергә теләдек? Менә халыкның андагы яшәгән бүгенге көндә иң зур этник группа әйтик, татарлар. Шулай бит. Менә бу татарларның тарихы бүгенге көнгә төрле язылмаган иде әле. Шын-шын әйтергә кирәк, язылмаган. Шуңа күрә безнең китапта да нәкъ менә Көнбатыш Урал татарларының тарихы, татарларныкы дип аерып куйдык. Шул ук Уфа археологлары, әгәр дә карасак, археологик яктан алар күрәләр, мәсәлән, шул ук мин әйтеп киткән Кушнаренко, Кара Якуб шиялек культуралары угорнык икәне күрсәтелә. Менә язылган китапларда моны угорнык икән күрмәскә тырышалар. Мәсәлән, бу проблема бармы? Бар. Без моны беренче мәртәбә куйдык. Әгәр кемгәдер ошамый икән, фәнни яктан, миңа теге фәнни булмаган кешеләрнең фикерләре кызыксындырмый, бөтенләй кызыксындырмый. Чөнки бу темада сөйләшә алмаган кеше белән мин нәрсә турында сөйләшә алмыймы? Шул ук авторларда. Кемнедер әйтер сүзе бар икән, дискуссия. Без чакырабыз, дискуссия булсын, фәнни дискуссия булсын. Галим Дамир Исхаков фикеренчә, Башкортстанның иң яхшы тарихы Зәки Вәлидидә язылган. Бүген исә башкорт галимнәренең эшләре күбрәк мифны хәтерләтә, ди ул. Менә фикер буенча Башкортстан историографиясы Зәки Вәлидидан соң бер адымда алга бармады. Һәм күп томлы Башкортстан тарихы чынлыкта бик күп эшләрендә мифларга корылган тарих булып тора. Билгеле, без язган бу китап Башкортстанда ошамас дип уйлыйм мин. Чөнки ул ялгыш юлдан киткән башка тарихчыларны ойнатырга, тарихчылар ойнатырга мәҗбүр итәчәк. Бу безнең проблема түгел, бу Башкортстан тарихчыларының проблемасы. Татар дигән факт Урал буенда күптән килә торган факт. Biz аны моңарчы бик ачык язмадык, һәм хәзер изләренә төшеп карасаң, шунда аңлашыла, ни өчен башкортларның яртысы татар телле. Чөнки алар төптән караган вакытта татарлар белән бик тукайда төркемнәр. Моны Зәки Вәлиди аңлаган һәм кайбер әйберләрен язган да, әмма хәзерге башкорт галимнәре моны күрергә теләмиләр. Исхаков фикеренчә, Башкортстан республика буларак шактый ясалма күренеш. Чынлыкта ул Татар-Башкорт республикасы. Моннан тыш татар теле Башкортстанда дәүләт теле була алган, әмма Мәскәү моңа каршы торган. Бит гафу итегез, шактый ясалма образование. Башта булган Уфа губерниясе, аннан соң шул бер вакытта яшәгән кеше Башкортстан, Башкортстан республикасы, аннан соң 22нче елны китереп кушканнар икәнешне. Ул кушкан төбәктә татарларның саны башкортлардан ким булмаган. Бу бит чынлыкта Татар-Башкорт республикасы дигән сүз. Менә ул республика бер генә исем алып, сагына бер исемдә йөри башлый, һәм шуннан соң инде билгеле Башкортстан өчен татар проблемасы килеп чыга. Без буларның барысын да язырга тиеш яңадан. Һәм бик яхшы безгә язырга туры киләчәк. Рахимов хөкем иткән чорларны, документлар нигезендә нәрсә булган? Мен сезгә бер генә кызык бер мисал китерәм. Без белмәгән нәрсәләр. Сез беләсез инде Башкортстанда телләр турында закон кабул ителде иң соң булып башка республикалар белән чагыштырганда 99 елда. Һәм шул документ кабул ителә алдыннан аны эшләүче юристларның берсе инде мәрхүм Муксинов иде. Аны Башкортстан галимнәре кешеләр беләләр. Муксинов ул аварияга күрде. Муксинов юрист буларак китә Мәскәүгә телләр турындагы закон проектын алып. Миңа сөйләде. Мин ди алып бардым закон проектын, анда
башкорт һәм татар теле икесе дә рус белән бергә дәүләт теле буларак таралган проект. Мәскәүдә дип сөйләдер ул, мине каршы алдылар, һәм әйттеләр. Татар телен сөйләп калдырырга. Димәк, бу татар теленең статусы булмау, ул Мәскәүнең ихтыяры булып чыга. Тарих белгече Галим Марсель Әхмәтҗанов әлеге басма башкорт галимнәренең алдашуларына шик куячагына ышана. Бу китапның кыйммәте бүгенге көндә бик зур. Чөнки моңа хәтле килгән мәгълүматлар, бүгенге алып барылган сүзләр Уфа галимнәре тарафыннан бигрәк тә. Алар татар халкының узган тарихын бузу, Башкортстан җирендәге татарларның тарихын күрмәүгә нигезләнгән фикер таратуга хезмәт итә иде. Бу тарих фәнен бузу булды һәм халыкны алдау булды. Һәм андагы татар халкында башкорт халкына алдау, бүтән халыкларны алдау булды. Шуңа күрә бу китапның нигезендә чын хакыйкать карашлар ята, яңа материаллар нигезендә бу тәкъдим итү, объектив тәкъдим итү ята тарихны. Бүгенге Башкортстан территориясе Казан ханлыгы һәм Нугай Урдасы, Сибир ханлыклары җирләре була. Димәк, ул халыклар татарлар, ә монда башкорт халкы ул кичкенә бер төркем, аларны әле бик руслар да күреп бетермиләр. Мәсәлән, 1626 елларда гына бер рус князы каяндыр 800 башкорт гаиләсе алып килеп Уфа астына утыртты. Алар шунда Уфа Агыйдел буенда землянкалар казып кыра башлады. Димәк, алар төп халык булса, бунда була килерләр идеме? Басманың дөньяга килүендә Башкортстан татарларының да роле зур. Чөнки нәкъ менә алар 2 ел элек Тарих институтына мондый басма булдыру тәкъдиме белән чыккан. Журналист җәмәгать эшлеклесе Кәрим Яуш шуларның берсе. Аныңча, Башкортстан татарларының тарихын язу татар халкы өчен зур вакыйга. Төрле сәбәпләр аркасында, бигрәк тә ниндидер сияси сәбәпләр аркасында Башкортстандагы татарларның тарихы, реаль тарихы, объектив тарихы язылмады. Шуңа күрә дә һәр җан исәпләр алдыннан бигрәк тә башкорт галимнәре дигәндә, алар тавыш куптаралары бит бу районда татарлар түгел, башкортлар яши, дигәндә бу авылда башкортлар яши, һәм башкалар. Менә минемчә, менә бу татарларның объектив документларга нигезләнгән тарихы язылу, менә бу Башкортстан дигән җирлектәге татарларга, татарларның үз аңын ныгытуга, күтәрүгә китерәчәк. Без шул вакытта бизнесменнарга рәхмәтле әлбәттә, әмма әгәр дә Татарстан президенты үзенең теге фәрештәдәй канатын бу проект өстенә салмаган булса, бу китап бәлки дөнья күрмәс иде. Һәм без ышанабыз инде, өметләнәбез, ышанабыз. Икенче, өченче томын чыгарганда да Татарстан президентының шулай уңай карашы булыр дип. Илнур Миргалимов сүзләренчә, бүгенге көндә История татар Западного Приуралья басмасының 2 һәм 3 томы эшләнә. Тарих институты бу басмаларны әзерләр өчен галимнәрне туплаган инде. 2 томны чыгару авыррак булачак, чөнки чор арасы зур, галимнәр дә күп түгел ди ул. 2 өлештән аерылмалы буларак, 3-сендә якын тарих язылачак, аны өйрәнүче галимнәр күп булганга, бәлки ул тизрәк ясалыр ди галим. Китап тәкъдим итүдә Татарстанның Башкортстандагы вәкаләтле вәкиле Альберт Максютов та катнашты. Әмма 1 сәгать барган чарада ул авыз тутырып бер сүз дә әйтмәде. Журналистлар белән аралашудан да баш тартты. Бары тик монда миннән тышта матур сөйләүчеләр күп булды дип әйтеп куйды ул.